достар, сіз Татарстанның түп шиде яңалығын қарайсыз. Тәк, Роберт, меңа вәғді еткенше шешіңні алдырғансың бұғай. Сәлем, баршағызға да. Мен қазір формада. Туқтала, сенің ортыңда нендей картиналар галереясы ол, әлі өз изоляцияда рәсімлер ясы башладың енді? Юқла, менің тұрмыш иптәшімден балаларым міне шындай суретлер асыйлар. Һәм өздерін видеоға түшіріп, Инстаграмға әлелер. Қазір мен де тезігрәгіне яздырам да, урынны аларға тапшырам. Шыннан да яңалықларға көшір. Дүшәмбеде барша дилетант вирусологлар тиз арада иқтисадшыларға әверелді. Нефт мишкәтебен тишеп, тискәре күрсәткечләргә кадәр төште. Йомшак диваннарда утыручы күп санлы экспертлар яңа терминны ишетеп белде. WTI, кыскача гына аңлатып үтик, WTI Америка маркасы нефте мизгел эчендә тискәре күрсәткечләргә кадәр тәгәрәде. WTI бәясе Америкада бөтен кара алтын белән сәүдә итү индексы булып санала. Гади генә һәм кыска гына әйтеп аңлатканда, кыйммәтсезләнү Америкадагы нефть продуктларын саклау өчен иң зурдан саналган урында буш урын бетте. Әлбәттә, күпләр шунда ук Россия икътисады юкка чыкты, бүтән ул юк дип шаяртырга тотынды. Чынлыкта исә Россия нефть бәяләре бераз гына кимеде һәм шул гына без исә моны артык сизмәдек тә кебек. Шул ук вакытта да рубль бераз кыйммәтсезләнде, әмма монысына без инде күнектек кебек. Атна башында күп санлы шоулы предприятиеләрендә масса күләм авыру очраклары турында билгеле булды. Араларында Акульчев, ТМПО һәм Спитузяк та бар. ТМПОда вирусны Удмуртиядан алып кергәннәр булып чыкты. Шуңа да Роспотребнадзор җитәкчесе Марина Петашина шит субъектлардан хезмәткәрләрне җәлеп итүне мөмкин кадәр чикләргә тәкъдим итте. Менә Сергей Акульчев исә үз предприятиесендә барлык хезмәткәрләрнең 100% дәрәҗәсендә вирусны ачыклауга тест узачагын белдерде. Инде авырып савыккан хезмәткәрләр кан донорлары булачак диде ул. Сишәмбедә Казанга чит илләр Анталия белән Гоадан Россия туристларын бер артлы 2 порт алып кайтты. Аларны Ливадия белән Васильевский шифаханәләренә карантинга яптылар. Барча туристларның да беренче тестлары тискәре нәтиҗә күрсәтте. Әмма обсервация тәмамланыр алдыннан аларның барысы да тагын бер тест тапшырачак һәм шуннан соң гына карантиннан чыга алачак. Казанда рейсларны каршы алган арада Мәскәүдә Герман Греф Россиянең халыкка акча таратыр мөмкинлеге юк дип белдерде. Әлеге кризиста дәвамлы булачак, әмма дефолт билгеләре әлегә күренми диде ул. Элекке матур традиция буенча акча юк, әмма без яшибез. Шәршәмбедән Татарстанга чит регионнардан килүчеләрнең барысында мәҗбүри карантинга җибәрә башладылар. Моңа кадәр әлеге чара бары тик чит илләрдән, Мәскәү, аның өлкәсе һәм Санкт-Петербургтан килүчеләргә генә кагыла иде. Сәламәтлек саклау министрлыгының баш эпидемиологы Николай Брик үз изоляцияны май бәйрәмнәренә дә сузарга тәкъдим итте. Хәзер исә төп һәм ахыргы карарны Путин чыгарырга тиеш. Һәм аның чыгышы бу атна уртасында көтелә. Режим исә май уртасына кадәр сузылыр дигән уйлар бар. Шәмбедә Казан мэры Илсур Метшин һәм Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов метроның икенче тармагы төзелешенең ничек баруы белән танышты. Билгеле булганча, метроның икенче тармагы Казанның 5 районын Идел буе Совет, Яңа Савин, Мәскәү һәм Киров районнарын тоташтырачак. Президент белән мэр Айсылу дип исемләнгән тоннель казу комплексында эшләтеп җибәрделәр. Миңнеханов аңлатуынча, республика хөкүмәте авыр икътисади вазгыятькә дә карамастан төзелешне туктатмаска карар кылды. 25 апрельдә билгеле булганча, Татарстан хөкүмәте аеруча зыян күргән тармаклар исемлегенә кермәгән бизнес төрләре өчен ярдәм чаралары комплексын әзерләгән. Бу эшләргә 1,3 миллиард сум акча да бүленәчәк. Бу турыда Татарстан Республикасының Дәүләт Советы утырышында республика премьер-министры Алексей Песошин белдерде. Казанның Акбарс арена стадионында җомга көне, Уразаның беренче көнендә республика дәрәҗәсендәге ифтар чарасы башланып китте. Әмма быел ул игә кадәр китереп бирү формасында Рамазан ае буе дәвам иттереләчәк. 8нче республика ифтарын ачу тантанасында Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин катнашты. Сәмигуллин билгеләвенчә, ифтарны үткәрмәм турында да уйланганнар. Әмма чарасын тапканнар. Хәзер республика күләмендәге меңләгән кеше азык-төлек җыемалары алачак. Исегезгә төшерәбез, быел ифтар ТАССРның 100 еллыгына багышлана һәм ул 100 еллык ифтары химаясында узачак һәм республиканың 30 меңгә якын кешесен кулачлаячак. Кичә Габдулла Тукайның тууына 134 еллыкны билгеләп үттек. Татарстанда бөек шагыйрьнең туган көнендә туган тел көне дә үткәрелә. Әмма махсус санитар-эпидемиологик вазгыять сәбәпле халык катнашындагы бер генә чара да үткәрелмәде.
Шул ук вакытта 1958 елдан бері үткәрелеп, инде матур традицияга кергән чара Габдулла Тукай премиясенә ия булучыларны билгеләделәр. Быел мәртәбәле премияны кемнәр алачак? Лирон Хамидуллин «Дәртмәнд, буранлы төндә офыктагы ожаган» китаплары өчен. Денис Осокин ноябрьдән мартка кадәр бакча карашкалары әсәрләре өчен. Идрис Газиев татар композиторлар әсәрләрен һәм халык җырларын башкаруы өчен. Юрий Александров, Гульнара Гатина, Виктор Герасименко, Ренат Салаватов, Резида Ахияровның Сөембикә операсын сәхнәләштергән өчен. Котлыйбыз. Дуслар, сезнең өчен сөйләнәсе иң төп яңалыклар шушылар иде. Шушы көннәрдә барлык мөселман кардәшләребез уразага кирде. Әле уразаның башы гына. Шуңа күрә барчагызга да сабырлык телим һәм тоткан уразаларыбыз кабул булсын дигән теләктә калам. Сау сәламәт булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышып.